Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Бүгін менің тема гармонь как символ татарской народной культуры. Неге енді мен гармоньны выбрал, чөнки мен уже 2 класстан йөрем баянға. Мирас һәм үсеш, бөгелмәдә рухи әхлакый кыйммәтләр хакында фикер алыштылар. Мөһим нәрсәләр турында сөйләшүләр Россия мәктәпләрендә һәр дүшәмбе иртән уздырыла торган гражданлык, патриотик тәрбия бирүгә юнәлдерелгән дәрестән тыш чаралар. Тик 25нче мәктәптә аны чәршәмбе көнне дә атнага 2нче мәртәбә уздырырга уйлыйлар. Яхшылык фәлсәфәсе. Ансар Хәйрия фонды белән ачык диалог. Ашыгыш ярдәм станциясында бүген 12 бригада эшләп килә. Алар яңа туган баладан алып өлкән яшьтәгеләргә хәтле һәр көнне ярдәм кулы сузалар. Һөнәри бәйрәм. Ашыгыш медицина ярдәме хезмәткәре ничек яши? Бөгелмәдә студентлар һәм мәктәп укучыларының мирас һәм үсеш эшчәнлекнең нигезе буларак традицион рухи әхлакый кыйммәтләр дип исемләнгән 2нче бөтен Россия конференциясе булып узды. Аны инде 2нче ел рәттән Казан инновацион университетының Бөгелмә филиалы клиенты оештыра. Чара яшьләребезнең нинди әхлакый нигезләрдә тәрбияләнүенә битараф булмаганнарны берләштерде. Балалар белән нәрсә ул яхшы һәм нәрсә ул начар дип сөйләшергә кирәк. Һәм иң мөһиме, күңелсез теория белән йөкләнмәскә, әчен патриотлык һәм рухилыкны аңларга ярдәм итү шарт. Чараның темасы нәкъ менә шуның белән бәйле. Сегодня мы проводим всероссийскую научную... Бүген бездә студентлар һәм мәктәп укучыларының мирас һәм үсеш эшчәнлекнең нигезе буларак традицион рухи әхлакый кыйммәтләр дигән 2нче бөтен Россия конференциясе уза. Без истәлекле елда җыелдык. Быел халык бердәмлеге һәм Татарстан Республикасында хезмәт батырлыгы елы игълан ителде бит. Биредә киләчәк буынны тәрбияләү, тарихи хәтерне саклау һәм ил үсешендә яшьләрнең роле турында сөйләшәбез. Конференция барышында Россия җәмгыятенең рухи әхлакый кыйммәтләре, традицион кыйммәтләрне саклау һәм ныгыту буенча дәүләт сәясәте, Россия халыкларының бердәмлеге, хәзерге тормыш геройлары темалары каралды. Пришли к общему убеждению, что Уртак фикергә килдек. Шәхси кыйммәтләр һәр кешенең эчке рухын төзи һәм аның үз-үзен тотышы да шуңардан тора. Әгәр дә без яхшы намуслы кешеләр илендә яшисебез килә икән, үзебезгә дә шундый булырга кирәк. Бөгелмәдә бик сәләтле, күзләре янып торган балалар булуына мин бик шат. Димәк, шәһәрнең киләчәге бик яхшы дип уйлыйм. не бывает такого. Конференциядә шулай ук Бөгелмә муниципаль районның иҗтимагый советы әгъзалары да актив катнашты. Алар Россия студентлары әзерләгән фәнни проектларны бәяләде. Әлмәт медицина күллияты студенты Раян Яхин баян белән чыгыш ясый. Бу эш белән балачактан ук рәхәтләнеп шөгыльләнүен сөйли. Бу минем 5нче конференциядыр. Шутламыйм инде. Ансын менә бүген минем тема гармонь как символ татарской народной культуры. Неге инде мен гармоньны выбрал, чөнки мен уже 2 класстан йөрем баянға. Минем әнинең әтисе баянда уйныйлар. Шуңа күрә мин тоже шундай баянга шөгыльләнәм инде. Инде бәләкәй чактан сценаларда, конкурсларда участвую. Конкурста җиңүчеләргә һәм катнашучыларга дипломнар һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Айсылу Миңнебаева, Яхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яхшылык эшләү өчен яшь мөһим түгел, чөнки кешелеклелек, мәрхәмәтлелек һәм ярдәмчеллек сыйфатлары кешенең күңеленнән килә. Ансар Хәйрия фонды директоры Руслан Бажутов шулай дип саный. Ул 25нче мәктәптә узган ачык диалогның кунагы булды. Мөһим нәрсәләр турында сөйләшү дәресе кысаларында ул укучылар белән шәфкатьлелек фәлсәфәсе турында фикер алышты. Мөһим нәрсәләр турында сөйләшүләр Россия мәктәпләрендә һәр дүшәмбе иртән уздырыла торган гражданлык, патриотик тәрбия бирүгә юнәлдерелгән дәрестән тыш чаралар. Тик 25нче мәктәптә аны чәршәмбе көнне дә атнага 2нче мәртәбә уздырырга уйлыйлар. Бүгенге тема Хәйрия. Уважаемые ребята, коллеги, педагоги, мы с вами уже привыкли к тому, что каждый понедельник мы участники так называемых разговоров о важном. Бу очрашу 10нчы сыйныф укучылары Елена һәм Заринаның проекты. Алар ирекле ярдәмче булырга тели, шуңа кызыксындырган сораулар әзерли. Руслан Бажутов әңгәмәне кешенең хәйриягә ничек килүе турында сөйләүдән башлый. Шулай ук фонд эше һәм актуаль проблемалар, шул исәптән мошенниклык очраклары турында да искәртә. Мы можем
заниматься чем-то плохим, чему-то плохому научиться, это намного легче. Начар нәрсәгә өйрәнү тиз, ә менә яхшылык эшләү моңа әлбәттә өйрәнергә һәм үзеңдә бу хисне тәрбияләргә кирәк. Юмартлык, игелекле эшләр эшләү кебек сыйфатларны иртәрәк тәрбияли башлаган саен җәмгыятькә тизрәк һәм күбрәк файда киләчәк. Такие качества, как щедрость, созидательность, делать какие-то благие, добрые дела всем окружающим, то это будет намного лучше. Уку елы дәвамында барган 25-нче мәктәпнең 10-нчы сыйныф укучылары проект эше яшьләрне социаль һәм хәйрия инициативаларына җәлеп итүгә юнәлдерелгән. Остазлары бу яшүсмерләрдә актив гражданлык позициясе формалашуга ярдәм итә ди. Встречи вживую нужны, чтобы дети понимали, что... Тірі очрашулар балаларга үзләренең проектларының мөһим һәм кирәк икәнен аңларга булыша. Алар аны укырга кызык булган мәкалә рәвешендә видеофрагмент тірі очрашулар белән тулыландыра. Үзләренең эшендә тормышның ниндидер мөһим аспектына җәмәгатьчелек игътибарын җәлеп итәргә тырыша. Үзләре сайлаган темада зур адым ясауларын тыю бик мөһим. Внимание общественности к какому-то важному аспекту жизни. То есть они чувствуют себя деятелями в этой сфере. Это важно. Алсын Ривер, Фәлсафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Үткәнне белмичә якты киләчәк төзеп булмый. Әлмәт туган якны өйрәнү музее һәм яшь техниклар станциясендә шулай дип саныйлар. Шуңа алар 6 ел элек уртак иҗади җимеш хәтерне йөрәкләрдә саклыйбыз конференциясен оештыра башлыйлар. Катнашучылар үз проектларын жюри алдында яклый. Озак тырышып ясаган эшләренә нәтиҗә ясый һәм әлбәттә җиңүчеләрнең һәм призерларның исемнәрен белә. Быелгы очрашуны Алсу Нуриева күзәтте. Бу минем прапрабабайның ложкасы, ул аны алып кайткан трудовой армиядан, Казаннан. Мәдияр Галиев әби бабаларының калган әйберләрне кадерләп саклый. Бу буыннарны берләштерүдә һәм киләчәкне формалаштыруда мөһим элемент дип саный. Шуңа күрә тикшерүләр өчен гаилә ядкарьләре темасын сайлый. Минем главный информатор минем әбием була. Исеме Гөлгенә. Күп информация эзләдек, күп родственникларга килдек. Бүтән информацияны җыйдык. Конференциянең максаты үсеп килүче буында үз халкының батырлыгы өчен горурлык хиссе, буыннарга хөрмәт һәм туган якка мәхәббәт тәрбияләү. Эшләрнең темалары гаилә династияләре тарихыннан алып, Бөек Ватан сугышы ветераннары язмышына кадәр киң спектрны кулашлаган. Катнашучылар архив белән эшләргә, өлкәннәрдән мәгълүмат җыярга өйрәнә. Чыгышларны укытучылар һәм музей хезмәткәрләреннән торган компетентлы жюри бәяли. В этом году к нам присоединились и студенты учебных заведений. Быел безгә уку йортлары студентлары да кушылды. Түбән Камадан килүче катнашучылар да бар иде. Балалар гаилә тарихлары, безнең төбәкне үстерүгә зур өлеш керткән кешеләр турында бик кызыклы эшләр әзерләгән. Аларны тыңлау үзе бер рәхәт. Других, да, семей, которые развивали когда-то наш край, да, то, что для них важно, очень приятно слушать, трогательно, невероятно это все. Катнашучылар зур эш башкара. Мисал өчен Айгөл Шаймухаметова менә шундый 9 буынны берләштергән шәҗәрә ясый. Биредә аңа мәгълүматлар эзләгәндә ул 1725 елда яшәгән бабасы Каранай Муратовка кадәр мәгълүматларны таба ала. Ул Емельян Пугачев белән сугышларда да катнашкан булганын ачыклый. Мин кызыксындым да һәм үземнең буыннар турында күбрәк беләсе килде һәм бабайлар, әбиләр миңа, әни, әти, алар миңа булыштылар. Оештыручылар сүзләренчә, проект балаларга үзләрен тарихны саклаучылар итеп тоярга мөмкинлек бирә. Алсын Нуриева, Лия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Семейной реликвией это зовет, сэр, и память о нем мы свято храним, чтобы в будущем все поколения наши могли бы гордиться предкам своим. Азнакай шәһәр балалар иҗат үзәге базасында башлангыч мәктәпнең иң яхшы укучысы муниципаль конкурсының финалы узды. Россиядә халыклар бердәмлеге елы җәмгыятебездә хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарлыгы елы кысаларында уздырылган бәйгедә районның 23 мәктәбеннән иң алдынгы 4-нче сыйныф укучылары катнашты. Сәләтле балалар белән без дә аралаша алдык. Мин бәхетле, чөнки пар канатлы. Жылы безнең гаилә учагы. Ул учакны сүндермичә тота. Әниемнең жылы учагы.
Катнашучылар иң элек бер фотография тарихы дип исемләнгән иҗади сынау уздылар. Анда сүз осталыгы һәм шәхси хикәяләр белән уртаклаша белү күнекмәләре күрсәтелде. Безнең гаилә альбомындан миңа иң якын, иң кадерле фотосурәт урнашкан. 7 буын бабанны белү һәркемгә мәҗбүри. Шул уңайдан безнең нәсел район күләмендә үткәрелгән тарихта без эзлебез фестивалендә катнашты. Без Сагитовлар нәселе укытучылар династиясе. Педагогик стаж 600 елны тәшкил итә. Беренче укытучым да әнием. Нәселебез җырга, моңга гашыйк. Мин үз нәсел белән бик горурланам һәм сәнгать өлкәсендә дәвамчы булырга телим. Бәйге барышында балалар үзләренең визит карточкаларын тәкъдим иттеләр. Каждая нота – это отдельный народ, отдельный голос. Если я буду нажимать только одну, это будет просто звук. Но когда они звучат вместе, рождается музыка. Кемдер спортта алдыңгы, кемдер оста биюче, икенчеләре җырчы, иң талантлы кызлар һәм малайлар бер сәхнәдә. Район һәм шәһәр мәктәпләрендә барысы 2000-нән артык укучы белем ала. Шулар арасыннан иң актив сәләтлеләрен сайлап алып, барысы 19 укучы алдагы этапларда көч сынашкан. Һәм инде финал өлешендә барысы 8 малай һәм кыз катнаша. Аларның һәммәсе җитди әзерлек белән килгән. Чыгышларда халыклар бердәмлеге, батырлык темалары чагылыш таба. Балаларны әзерләгән педагогларның да хезмәте хөрмәткә лаек. Инде менә икенче тапкыр мин шушы конкурста финалга әзерләдем укучыларны. Бу конкурста без үзебезнең гаилә җипләрен, буыннар чылбырын дәвам итү өчен шушы традициягә нигезләнеп әзерләндек. Мин үземнең укучы белән горурланам. Алда аңа уңышлар телим. Муниципаль бәйгене оештыручылар районның мәгариф бүлеге. Бу конкурсны без инде 10 елдан артык үткәрәбез. Бу конкурста балаларның төрле яктан сәләтле булуларын ачыклау өчен үткәрәбез. Бу балалар инде бик әйбәт укыйлар, төрле чараларда катнашалар, музыкаль мәктәптә дә укыйлар. Соңгы сынау эрудитлар конкурсы булды. Балалар интеллектуаль сорауларга җавап бирделәр. Бәйге нәтиҗәләре буенча беренче урында шәһәрнең 8нче мәктәбеннән Айнур Гайнанов, икенче урынны Актүбә бистәсенең 3нче мәктәбе укучысы Дмитрий Тихоненко яулады. Азнакайның 4нче лицей мәктәбе укучысы Рания Фасахова лаеклы 3нче урынга чыкты. Елның иң яхшы башлангыч сыйныф укучысы исеменә Азнакайның 7нче мәктәбе укучысы София Сәрвәрова лаек булды. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Тукай тууга 140 ел уңайыннан Әлмәттә милли кино көннәре узды. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә татар әдәбияты һәм әкиятләре мотивлары буенча куелган нәфис һәм мультипликацион фильмнар күрсәтелде. Шүрәле суанасы һәм башка татар әкиятләре мотивлары буенча анимация Әлмәт иҗтимагый үзәгендә милли кино көннәре мультипликацион фильмнар күрсәтүдән башланып китте. Это авторская анимация, и каждый зритель нашел что-то свое. Каждый выбрал свой любимый мультфильм и рассказал нам, почему ему понравился этот мультфильм. Там были мультфильмы разного содержания, даже разных эпох. Татарстандагы милли кино көннәре акциясе кысаларында киноконцертлар залы бер генә дә бушап тормады. Сосна чабатасы документаль фильмы, Гашыклар тауы нәфис фильмы һәм Шүрәле премьерасы. Шүрәле режиссер Алина Насыбуллинаның беренче тулы метражлы кино дебюты. Ул Тукай мотивлары буенча урман иясе турындагы риваяткә нигезләнгән триллер. Мистик Тосмада Рузель Миникаев, Сергей Гирев, Хаски, Роман Михайлов, Геннадий Блинов, Евгений Сангаджиев һәм башкалар төшкән. Картинаны Татарстаннан тыш Мәскәү һәм Мәскәү өлкәсендә төшергәннәр. Гомерем буе сиңа тугры булырга вәгъдә бирәм. Мин сине көтәрмен. Гашыклар тауы картинасы Илдар Юзиевның шул ук исемдәге әсәре нигезендә төшерелгән шәхси һәм социаль драманы берләштерүче роуд-муви. Бу Сәйид белән Ясминәнең мәхәббәт тарихы. Кайчандыр егет белән кыз мәңге яратырга ант бирешәдер, ләкин язмыш аларны озак елларга аера. Фильмның режиссеры, авторның улы, сценарист, язучы, драматург Салават Юзиев. Сәйидның улы ролендә Татарстанның халык артисты үзебезнең Рафик Таһиров.
Біз салаватна драматург буларак біләбіз, аның қысқа метражлы һәм толы формадағы фильмнар төшергән біләбіз, һәм бұл ішке чынлапта бик җитди тотынды. Кеше буларак ул шуткайлар йомшак, рәхәт, кычкырмый, нитмей, сүкмей. Мен режиссерларга авыр бирелә торган артист, мен бик кире артист, ләкин ул минем белән дә ничектер шул кадәр тыныч эшләде һәм бу рольне без урынына утыртып бетерә алдык кебек тоелды. Фильм 20-ші Алтын Минбар кинофестивалінде иң яхшы режиссер һәм иң яхшы сценарист номинацияләрендә җиңде. 17-ші Халыкара Евразия кинофестивалінде иң яхшы хатын-кыз роле өчен приз алды. Чепчагыл 5-нче милли профессиональ кино премиясе тантанасында Россиянең иң яхшы төбәк милли фильмы дип игълан ителде. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген ашыгыч медицина ярдәме хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәме. Әлмәт ашыгыч ярдәм станциясендә бүген 12 бригада эшли. Хезмәткәрләр арасында күп еллар шушы хезмәткә тугры булган кешеләр әз түгел. Шуларның берсе Рәйсә Айкина. Медицинада ул 40 ел, шуларның 38-е ашыгыч ярдәм станциясендә. Ашыгыч ярдәм станциясына көненә 200-гә якын яки 200-дән күбрәк шалтырату килә. Шушы ашыгыч ярдәм станциясендә бүген 12 бригада эшләп килә. Алар яңа туган баладан алып, өлкән яшьтәгеләргә хәтле һәр көнне ярдәм кулы сузалар. Рәйсә Айкина медицинага 400 ел элек килә. Бу елларда Рәйсә Ивановна йөзләгән юл транспорт һәлакәтләре, янгыннар һәм гадәттән тыш хәлләр шаһиты булырга туры килә. Һөнәри тормышында иң катлаулысы ковид вакыты ди ул. Нинди генә авыр очракка туры килсә дә, фельдшер тынычлыгын югалтмый эшләргә күнеккән. Здравствуйте. Была проведена реанимация, клиническая смерть была у нас, да? Мы приехали, пациент уже... Бер чакыруга килдек, пациент үлгән иде. Йөрәк үпкә реанимациясе башланды. Озак, 1 сагать дәвам итте. Аңына килде. Медицина бүлегенә алып киткәч, пациент безнең белән сөйләшә башлады. Бу безнең өчен бик зур дәрәҗә, без бик шатландык. Тем не менее, мы оживили его, мужчину, 40 лет ему было. И когда мы довозили уже до медсанчасти в реанимацию, он у нас заговорил, пациент. Мы его завезли на носилках, пациент ожил. Это для нас очень большая честь. Мы были очень рады. Чакыруларга фельдшерлар һәрвакыт икәү чыга. Рәйсә Ивановна бу сменада Илшат Талипов белән эшли. Илшат бу һөнәрдә 9 елдан артык. Аның өчен Рәйсә Ивановна чыдам һәм профессиональ интуицияле кеше. Наверное, у каждого фельдшера у нас в душе есть свой сигнал. Мөгаен һәр фельдшерның үзенең тую хисе бардыр. Авырыны хастаханәгә алып китәргә кирәк дип уйлый икән, димәк бу дөрес. Күрсәтмәләр яхшы булганда да алып китәбез һәм хаклы булып чыгабыз. Бу инде эшләргә теләк өсти. Потом, как часто в практике бывает, ты оказываешься прав. Рәйсә Айкина һәм аның хезмәттәшләре өчен еллар да бәйрәмнәр дә юк. Еш кына истәлекле мизгелләрне алар чираттагы чакыруга ашыкканда каршы ала. Но у нас очень сложная работа. Я считаю, что самое главное нашим коллегам нужно здоровье. Безнең эш бик авыр, минем уйлавымча, иң мөһиме безнең хезмәттәшләргә сәламәтлек, түземлек, үз-үзләрен даими камилләштерү кирәк. Аларга бәхет телим, өйдә һәрвакыт гаиләләре, балалары, яраткан кешеләре көтсен. Һәм рәхмәтле пациентлар телим. Семья, дети, любимые мужья и всего самого хорошего и благодарных пациентов. Алсу Ахмәтҗанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.